Зейнең 146 чыгарылыш сыйныф укучысы тормышында истәлекле онытылмаслык матур мизгелләр. Алар 11 ел буе белем алган туган мәктәпләре, яраткан укытучылары, сыйныфташлары белән саубуллаша. Имтихан алдыннан була торган йокысыз төннәр, борчылу, дулкынланулар бар да артта хәзер. Мин бүген бик күтәренке рухта, бик сөенечле көн бүген. Олы тормышка тагын бер адым атлыйбыз. Әгәр дә инде без аерылсак та, шундый күңелле хисләрне үзебезнең йөрәгебездә саклаячакбыз. Малай кызларны бөтенләй яңа, билгесез шул ук вакытта кызыклы да, җитди дә тормыш көтә. Олы юлга озатканда аларга өлкәннәрнең үгет насихаты бер дә артык булмаячак. Алла бирсә барсы да яхшы булыр дип өметләнәбез. Чөнки моңа кадәр безнең балалар йөзгә кызыллык китермәде. Алга таба да шулай булыр. Инде шушындый бүгенге көнгә килгәндә кызыбыз инде аңа кыз кешеләр аеруча ныгытып әзерләнә. Матур да буласы килә. Бүтән яктан күркәм күрнәсе килә. Алга таба да юллары шулай булсын, сәламәт булсыннар. Олы тормыш юлына аяк басучы укучыларны истәлекле көннәре белән район башлыгы да тәбрикләп, изге теләкләрен җиткерде. Барыгызны да бәйрәм белән бүгенге көнгә киләчәктә дә балаларга үзләренең юлларын табып, тормышта үзләренең юлларын тапсыннар. Фән нигезләрен үзләштергән егет кызлар аларга һәр вакыт терәк таяныч булган әти-әниләр мәйдан уртасына чакырыла. Район башлыгы 29 чыгарылыш сыйныф укучысына укудагы аерым уңышлары өчен алтын медальләр, алтын фонд статуэткалары, рәхмәт хатлары тапшыра. Рус теленнән бердәм дәүләт имтиханын 100 балга тапшырган 6нчы мәктәп укучысы Анна Николаенко белән Түбән 5 мәктәбеннән Эльвина Гәрәевалар да аерым хөрмәтләнде. Эльвина һәм аның әти-әнисе Исаак Мирзаимович, Татьяна Маринвиловна. Эльвина татар әдәбиятыннан республика олимпиадаларының җиңүчесе. Мин рус теленнән 100 балга тапшырдым. Рус теле булгач бик авырды. 100 бал булуына үзем дә ышанмадым. Иң беренче 100 балны күргәч еладым. Шунлыкта да инде шатлыктан. Хәзер дә ышанмыйм әле. Үземнең укытучыларыма рәхмәт әйтәсем килә. Башкарма комитет җитәкчесе Эмиль Галеев 19 чыгарылыш сыйныф укучысына Олимпия резервлары һәм Ватанга хезмәт итәм номинацияләрендә лаеклы бүләкләр тапшырды. Василь – призер республиканских соревнований по стритболу среди спортивных клубов Республики Татарстан. Трехкратный чемпион Заинска по волейболу, баскетболу. Награжден золотым знаком отличия Всероссийского физкультурно-спортивного комплекса ГТО. Многократный призер муниципального этапа Всероссийской олимпиады школьников по физической культуре. Вдвойне приятно, что Василь заслуженные награды сегодня получает из рук отца. Чыгарылыш кичәсе гадәттәгечә мәктәп вальсы белән төгәлләнде. Адилә Бирханова, Денис Ипатов, Зей хәбәрләре.